Исәммесез адымнар кабат эфирда иҗат төркеме яңа сезонга кереште. Студия Сәрия Хабибуллина һәм бу чыгарылышны без сәяси, милли һәм шактый җитди темалардан башларбыз. Бүгенге чыгарылышта Булганы тамам, яңасы күренми. Шартнама язмышында бурылыш күтәргәме? Bütün әйберне Мәскәүдә эшләп бетереп булмый бит. Милли шура эшләгән эшең ни булыр? Ниндидер бер координацион үзәк кирәк иде. Зур милли оешмаларны берләштерә торган. Урак барышын махсус штаб контрольдә тотачак. Басуларда ни өчен техника җитми? Бәлә, мин моны оешып бетмәнлекне дип әйтмим. Ил башлыгы балыкта, укытучылар хезмәттә, ә яшьләр самолетта, кадакта иң үткене. Буыннар чылбырын ничек сакларга, зур йортта кем киен, кем кили? Кайсы бер әйберләрне күрми калырга кирәк, кайсы берсен ишетмәскә. Бүген Россия белән Татарстан беренче көн үзара шартнамасыз яши. Кичә тарихи документның вакыты чыкты. Ул әлегә озын айтылмаган. 10 ел элек төзелгән килешүне хәзер тарих чүплегенә атучылар да бар. РБК каналы үз чыганакларына таянып, Мәскәү Кремле Татарстан белән шартнаманың вакыты тәмамланганнан соң хокукый мәсьәләләрне карау өчен махсус комиссия төзергә җыенмый дип белдерде. Бер ай элек Дәүләт Советы депутатлары ил башлыгына шундый комиссия булдыруны сорап мөрәҗәгать иткән иде. Моңа өстәп Россия хөкүмәте хәзер яңа канун әзерли. Ул төбәкләр белән мөнәсәбәт аларга бирелгән вакаләтләргә кагыла. Нәрсә бу? Федерализмның тамырына балта чабума? Айзат Шаймарданов материалында белгечләр нәкъ шул хакта фикер йөртә. 11 август көне Татарстан тарихи календарына хәлиткеч дата булып керергә охшый. Федераль үзәк белән республика арасындагы шартнаманың вакыты чыкты һәм ул әлегә озайтылмады. Гәрчә бер ай элек Татарстан Дәүләт Советы Россия президенты Владимир Путинга мөрәҗәгать белән чыкса да, ул чакта депутатлар президент атамасын саклау һәм хукукый мәсьәләләр буенча комиссия төзүне сорады. Көрәшмичә аңлашып отырып сөйләшергә кирәк. Узган атнада исә Татар конгрессының 6-нчы кырылтаенда да шартнама темасы яңадан күтәрелде. Беренче президент Минтимер Шәймиев Мәскәү белән утырып сөйләшергә кирәк дип белдерде. Безгә хәзерге вакытта федераль үзәк белән утырып, аның вәкилләре белән утырып, Казанда булсынмы, Мәскәүдә булсынмы, менә бу гади булмаган, тагын бер кытайтам. Гаять катлаулы хукукый мәсьәләләрне ике конституциядә тәңгел килми торган хукукый мәсьәләләрне уртага салып сөйләшергә кирәк. Әмма Мәскәүдән әлегә рәсми җавап юк. РБК басмасы үз язмасында шәхси чыганакларына таянып, Мәскәү Кремле Татарстан белән хукукый мәсьәләләрне карау өчен махсус комиссия төзергә җыенмый дип белдерде. Бу басма хәбәр иткәнчә, җавап йөзеннән республикада президент вазифасы атамасы сакланып калырга мөмкин. Сүз 2020 елга кадәр вакыт турында бара, һәм бу атама бары тик Рөстәм Миңнеханов өчен генә сакланырга мөмкин. Чыганак моны хәзерге президентның соңгы сайлауда 94% тавыш җыеп, нәкъ президент буларак сайлануын атый. Татарстаннан теләк бар, әмма Мәскәү ягыннан әлегә бернинди сөйләшү дә юк, һәм шартнама язмышы иленеп калган халәттә. Шулай туры килде, шартнама үз көчен югалткан вакытта Россия хөкүмәте төбәкләр белән яңа мөнәсәбәт тәкъдим итте. Дәүләт думасына вәкаләтләрне федераль үзәк файдасына алу турында канун проекты кертелде. Bütün әйберне Мәскәүдән эшләп бетереп булмый бит. Bütün әйберне. Хәзер инде без бәдрәф саларга да Мәскәүгә капчык күтәреп барырга тиеш бит инде. Бирегезне саларга кирәк шул авылда дип. Документта төбәкләрдән вәкаләтләрне нинди очракта алу конкрет пунктлар белән бирелгән. Аерым алганда төбәкләрдән вәкаләтләр тиешенчә башкара алмаган очракта гына алынмаячак. Әгәр илне саклау куркынычсызлык, халыкара һәм гомуммилли чаралар өчен кирәк икән, федераль үзәк төбәкләрдән вәкаләтләрне алу хукукына ия. Шулай гадәттән тыш хәл фаҗига чыккан очракта да вәкаләтләр федераль үзәккә күчә. Федераль я региональ бюджетка нинди булса начарлык күренсә, шул очракта алырга мөмкин. Аңа бу тәртип булмый конкретизациясы. Һәм инде монда срок куелган, не более чем на 2 года. 2 елдан артмаска тиеш дигән бу. Ни өчен 2 елдан артмаска тиеш? Закон проектын карасаң, вәкаләтләр белән беррәттән Мәскәү акчаларны да алырга мөмкин. Бу хакта ачык язылган. Әгәр дә төбәк үз вәкаләтен башкара алмый икән, моңа бирелгән акчалар федераль үзәккә тапшырылган субвенциялар бирү туктатыла. Файдаланылмаган өлешен федераль бюджетка кайтару тиеш. Вәкаләтләрне башкару өчен бирелгән милек тә федераль үзәккә кайтарыла ала. Татарстан финанс министрлыгы бирелгән мәгълүматлардан 2017 елның 1нче ярты еллыгына федераль үзәктән Татарстан бюджетына 11 миллиард сум акча кергән. Шуның 4 миллиардка якыны субвенциялар. Димәк, закон кабул ителеп, төбәктә эшләр иң начар юл белән барса, без ярты ел эчендә генә дә 11 зур мәктәп салырлык акчадан колак кагырга мөмкин дигән сүз. Канун проекты инде Россия Дәүләт думасына юлланган. Хәзер депутатлар караячак. Татарстаннан сайланган халык ышанычлысы Фатих Сибагатуллин моңа каршы төшәчәген әйтә.
тәкъдимне мин генә түгел, моны бик күп кеше хупламаячак. Бер, икенчесе, бу без ничектер җепнең ишен чуалта барабыз. Менә башта Татарстан белән булганыздан шулай менә бу шартнама ул бер кимгә дә мишә әйтә торган әйбер түгел. Россия масштабынан яңа законы Татарстанга яраклаштырып карасам, бу әйтик Арча районыннан вәкаләтләрне алып Казаннан идарә итү кебек булыр иде. Ул ничек тормышка ашырылачак? Алынган вәкаләтләрне урында кем башкарачак? Сорау арты сорау. Татарстан депутатлары тәкъдимне тәнкыйть белән каршы алган. Бездә 60тан артык федераль организациялар бар. Бөтенесе федераль министрлыкларныкы. Мин юстыр, мин экологиядыр, нәрсә генә юк бит. Бу бит инде патшалыкка бара, унитар государствога бара. Чыннан да бүген төбәкләрнең хукуклары шактый шикле. Хукук саклау, суд, прокуратура, салым, мәгариф, акча ясау барысы да Мәскәү кулында. Татарстанның вәкаләтләре бүген хуҗалык эшләре белән генә бәйле, әмма бер төркем сәясәт белгечләре артык хафаланмаска чакыра. Эта ситуация не может распространяться. Россия хөкүмәте тәкъдиме Татарстанга берничек тә кагыла алмый, чөнки республиканың мөмкинлекләре зур. Шуңа да Татарстанга бу очракта кайбер федераль вәкаләтләр дә бирелә ала. Әйтик, оборона җитештерүе, авыл хуҗалыгы, туризм тармагында күбрәк вәкаләтләр һәм акчалар тапшырылырга мөмкин. Әмма белгечләр мондый фикергә ышанмый. Шартнама төземе вәкаләтләрне алыр өчен нигез тудыру Татарстанның позициясын турыдан-туры киметү диялар. Законопроект появился тогда, когда Россия хөкүмәте канун проектын Татарстан арасында шартнама вакыты чыкканда тәкъдим итте. Шуңа да республикада бу тискәре кабул ителә. Шуны аңларга кирәк. Россия бүген Германия, Америка, Швейцариядә кебек федератив дәүләт төзү юлында түгел. Россиянең демократик, Россиянең федератив нигезләрен какшатуның бер рәвеше дип кенә карыйм. Чөнки төбәкләр һичшиксез булдырганча ул вәкаләтләрне башкарырга тиеш. Әгәр ике арадагы шартнама озайтылмый икән, димәк республика конституциясына төзәтмәләр кертелергә тиеш. Әмма аны бары тик референдум аша гына үзгәртергә мөмкин. Әгәр дә халык шартнаманы хуплап чыкса, шулай Россия конституциясын кабул иткәндә Татарстанның катнашмавында исәпкә алсак, хукукый сораулар арта гына. Шуңа республикага сәяси майданда үз таләпләрен күбрәк һәм катгыйрак җиткерү кирәк дип белгечләр. Чөнки 2018 елга Россия президенты сайлау алдыннан Мәскәүгә аеруча төбәкләр белән киеренкелек тудыру кирәк түгел. Әгәр Татарстан шартнамасыз һәм вәкаләтсез калса, бу әле татарча белмәгән президент килергә дә урын калдыра. Республика җитәкчесенең ике дәүләт телен белергә тиешлеге шартнамада гына язылган бит. Айза Шаймарданов, Рамзил Гарипов, Азат Семиголин, Игорь Романов. Яңа гасыр каналы. Шартнамәле 23 елның Татарстан өчен нәрсә аңлатуын Татар халкы конгрессның 6-нчы курултаенда да ассызыклаган иде. Бу атнада делегатлар өйләренә таралышты. Кемдер конгресс утырышын очрашып, билгеле мәсьәләләр турында гына сөйләшү дип кабул итсә, ялгышадыр. Әйе, ул 5 елга бер җыелып, эшкә нәтиҗә ясый, әмма резолюция белән яңа эш кырында билгели. Курултай узды, эше калды һәм милли мәсьәләләрнең еллар узган саен мөһимләшүендә аңлау булды кебек. Ни өчен телне саклау кыенлаша? Милли университет язмышы ни өчен һаманда аяныч категориясендә тора? Бу хакта Ләйсән уйланды. 25 ел элек биредә Ирек мәйданында башланган хәрәкәтләрнең күбесе тарихта. Милли хәрәкәт исә шушы ширек гасырда үсеп, киңәеп, бөтен дөньяны клачлады. Алда яңа талпыныш ясар вакыт. Шундый талпынышка әзерлеген беренче тапкыр Тыва, Алтай, Липецктан, Австрия, Венгрия, Италия, Франция, Швейцариядан килгән татарлар күрсәтте. 41 чит ил, Россиянең 73 төбәге, 1000гә якын милләттәшебез Казанда очрашты. Кайберләренең йөзеннән тиз генә татарлыгын айыра алмассың да, үзләре үскән, яшәгән мөхиткә яраклашкан. Милли үзенчәлекне саклау мәшәкатьләре белән килә алар. Бу конгресста бер иң мөһим мәсьәләләрдән берсе милләттәшләр бер-бирләре белән очрашалар. Kara karşı fikirler alışalar hem de ortak problemler turunda da söyleşebiliriz. Eğer de interaktif oyunlar bulsa, eğer de tağın дополнительные платформы, тел платформалары булса, алар, конечно, безгә бик ярдәм булыр ия. Аннан соң мин әйтер идем, менә сабан туйлар турында, федераль сабан туйлар. Алар елга 2 мәртәбә, берсе бөтен Россия сабан туйы, берсе икенче федераль авыл сабан туйы. Аны миңа калса берсен генә калдырырга кирәк. Беренчедән монда Татарстанның күп чыгымнары тотыла, берничә миллионлаган һәм төбәкләрдә. Шулай бер Казанга 25 ел туплана ул төрле бурчылар. Беренче елларны 10, аннан 20 чит ил һәм 60ка якын төбәктән 350, соңрак 500 милләттәш үз фикерен алып килсә, хәзер милли хәрәкәт нәк 2 тапкырга артты. Бу вакыт эчендә конгресс тормышчан булуын исбатлады. Үзен телне, мәдәниятне һәм татар халкының гореф-гадәтләрен саклаучы институт итеп күрсәтте. Халкыбызны берләштерүче мөһим факторга әйләнде.
Яшьләр, хатын-кызлар, эшмәкәрләр, хезмәттәшләр, галимнәр, аларның һәрберсенең ел сайын уза торган үз форумы бар. Димәк, элемтә урнаштырылган. Ә булар 2-3 курылтайларның максаты була. Интернет-студия, газета, телевизион программа, татар дөньясы турында мәгълүмат алу мөмкинлеге булдырылган. Бу әле ТНВ Планета Спутник каналын исәпкә алмаганда. Татарстан китап нәшрияты заказ буенча әдәбият һәм әсбаплар белән тәэмин итә, чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләр өчен Казан уку йортларында уку мөмкинлеге бар. Бу 4-нче съезд билгеләнгән бурыч. Телне саклау курылтайдан курылтайга үзгәрешсез кала. Владимир Владимирович Путин күптән түгел Яшкар-Ола шәһәрендә ясаган чыгышында сүз Россиядә яшәүче милләтләрнең туган телләрен кыскарту турында бармады. Гомумән уланы кагылмады. Әйтер идем киресенчә, туган телләр һәр халыкның туган телен, аның хукукы бар, конституцион хукук, аның белән шөгыльләнергә тиеш, белергә тиеш, аны турында кайгыртырга кирәк диде. Хәзер белем бирү системасын киләчәктәге 15-20 елны да әйтергә мөмкин, бик каты бит үзгәрешәк. Килә торган, бара торган процессларны искә алып, әле бик күп уйлашасы бар. Тагын да ничек иттереп телебезне саклап калырга. Бүген Татарстанда һәм татарлар күпләп яшәгән төбәкләрдә белем бирү системасы бу үзгәрешләргә ни дәрәҗәдә әзерсең? Бердәм дәүләт имтиханын рус телендә бирү туган телне өйрәнүгә ихтыяҗны бермә-бер киметә. Милли мәктәп дигәндә ул милли кадрларсыз яши алмый. Безнең менә балалар бакчасына кирәк белгечлекләр, башлангыч мәктәпкә аларга инде гадәттә безнең күлиятләр әзерли. Узган ел максатчан кабул итү проекты тормышка ашырыла башлады. Бу президентыбызның хуплавы белән. Аның кысаларында 182 студент кабул ителде. 42-се алар менә 2 телле булып әзерләнә. Ягъни милли мәктәпләребездә эшли алырдай. Физика, химия, биология, информатика белгечләре буенча. Хәзер бит ата-ана нәрсә тели? Үзенең баласына әйбәт белем бирергә тели. Дмитровград шәһәрендә мәктәп, Самарда мәктәп, менә дигән эшләп киләләр. Хәтта урыс балалар үзләренең балаларын шунда бирергә тырышалар. Ни өчен? Көчле директор, көчле укытучылар, материал яктан каралган. Шуңа күрә безгә күбрәк менә уйларга кирәк, ничек итеп шушы безнең байларны да тартырга, мәктәпкә көчле мәктәпләр төзер өчен. Бәлки хусусый мәктәпләр юнәлешендә дә уйларга кирәктер. Һәм тагын бер фикерне әйтәсем кирәк, баланың татар телендә бердәм дәүләт бирү хукукы булырга тиеш. Шундый федераль закон проекты миндә бар ул. Бит инде ул чиракта бүтән Россиягә кагылырга тиеш булачак. Әзерме безнең Россиянең башка төбәкләрендә баладан ул бердәм дәүләт экзамен алырга. 3-нче курылтайда күтәрелгән юбилей елына кадәр актуаль калган мәсьәлә ул милли университет оештыру. Теләк зурдан, әмма татар телен куллану даирәсе тарая. Аларны картадан нык итеп күрсәтсәк, бу нибары әдәбият, мәдәният, мәгариф өлеше, фольклор һәм эстрада булыр иде. Казан шәһәре матур булды ди. Метросы булды ди. Урамнарында чәчәкләр утырады. Аллага шөкер, әйбәт дип куанасың. Ләкин анда татар милләте булганга минем нинди кызыгым бар? Мин Парижда андырак матуракны күрәм. Минем милләтем юк икән. Миңа нәрсә ул хәтле кызыгы барсың аның? Чөнки монда кешедә үз милләте белән горурлану хисе уяна. Кызганычка каршы бөтен министрлыклар, зур оешмаларда русча тормыш бара. Аны берничек тә җиңеп булмый кызганычка каршы. Җиңәргә мөмкин. Кемдер өстәл сугып таләп итәргә тиеш. Кемдер телен жәлләмешә матур итеп, кемдер законнар чыгарып, ул законнар үтәлергә тиеш. Безнең музыка юнәлешендә беренчедән кирәк галимнәрне әзерләү. Әлбәттә эш эшләнә. Эшләнмәде һичбер әйтеп булмый. Безнең дәүләт консерваториясе бар. Аның махсус этномузыкология кафедрасы бар. Анда белгечләрне әзерлиләр. Тик аның саны гаҗәп бик аз. Һәрбер елны 2-3 кеше чыга. Хәзер стратегик бурычлар белән милли шура шөгыльләнәчәк. Аны булдыру тәкъдиме белән Татарстан президенты чыкты. Җитәкчесе итеп хөкүмәт кешесе Васил Шәйхразиев билгеләнде. Элек башкарма комитет үзе бурыч билгеләп, аны үзе үтәсә, хәзер ул башкарма орган булып кына кала. Курылтай узды, тын алырга вакыт булды. Хәзер җиң сызганып, яңа дәрәҗәдә эшләр вакыт. Шура әгъзалары исә беренче утырыш вакытын көтә. Ләйсән Сабирова, Ринат Сафин, Амир Залишев, Рамис Сафин, Яңа Гасыр каналы. Димәк, Конгресс хәзер милли шура эшендә эшли башлады. Аның составында 75 кеше. Барысында санап чыгу мөмкин түгелдер. Кайберләренә тукталыйк. Алар төрле һөнәр һәм эш кешеләре. Һәр өченчесе Татарстан һәм Казан белән бәйле шәхесләр. Министрлардан Энгел Фаттахов, Мәгариф һәм фән министры, Илшат Аминов, безнең телеканал генераль директоры, Дәүләт Советы депутаты, парламенттан тагын вәкилләр Разил Вәлиев, Иван Егоров һәм Ринат Закиров. Бер төркем фән әһелләре бар: Дания Захидуллина, Искәндәр Гыйләҗев, Рафаэль Хакимов, Мәгъзүм Салахов. Чит төбәкләрдә яшәүче татарларны шурада
эшмәкәр Камил Әблязов, җырчы Айдар Галимов, академик Роберт Нигматуллин, Мәскәү вице-мэры Марат Хоснуллин, Ирак Көнчыгыш татарлары берлеге рәисе Рөстәм Абдуллин кебек шәхесләр тәкъдим итә. Чит илләрдән зур милли оешма вәкилләре Германия татары Венера Вәгизова, Америка Кушма Штатларыннан Туран Апакай, Канададан Зилә Миргалиева, Бельгиядан Лилия Вәлиева, Казахстаннан Тәүфик Кәримов бар. Милли шура оешуы нигә кирәк һәм аның эше нидән гыйбарәт булырга тиеш? Без бүген белгечләргә шушы сорауларны юлладык. Милли шура төзү тәкъдиме сезнең өчен никадәр көтелмәгән булды? Милли матбугат өлкәсендә эшләгән кеше өчен ул көтелмәгән була алмый, әлбәттә. Без ул теманы көн саен сөйләшәбез һәм ул логика ягыннан бик дөрес булды. То есть без уйлаганча булды. Аны кичәйтергә кирәк иде, хөкүмәт дәрәҗәсенә күтәрергә кирәк иде. Бу коллектив фикер шундый шактый бер агзаларның фикере дигән. Һәм мондый үзгәрешләр кирәк иде шундый. Чөнки безнең элек төзелгән башкарма комитет ул нәкъ башкаручы орган булырга тиеш. Бөтен татар конгрессының да, милли мәдәни мөхтәриятның да, төбәкләрдә, Россиянең өлкәләрендә, республикаларында һәрберсендә диярлек үзләренең оешмалары бар. Һәм күп вакытта бу оешмалар бер-берсе белән килешеп эшли алмыйлар иде. Ниндидер бер координацион үзәк кирәк иде. Зур милли оешмаларны берләштерә торган. Бигрәк тә Россия составындагы милли мәдәни автономияны, конгрессны һәм башка милли оешмаларны. Милли хәрәкәтебез кичкенә булган чорда, ул чорда әле конгресс һәм аның башкарма комитеты бу хәрәкәт исеменнән сөйли ала иде һәм аның сүзе абруйлы яңгырый иде. Әмма 20-25 ел эчендә милли хәрәкәт ул бик нык күпкә артты. Сез аның барлыкка килүен ничек бәялисез? Барлыкка килүен Мен бигрәк шуны барлыкка китерү турында Корылтайны бик югары бәялим. Аның булу факты белән, кабул ителгән карарлары белән түгел, резолюция белән түгел. Бүгенге заманда шулай югары дәрәҗә җыелыш үткәреп бөтен дөнья татарларын чакырып. Аппарат кабул иткән карар ул бер нәрсә, легитим сойланган оешма кабул иткән карар ул икенче нәрсә. Сезнеңчә милли шураның эшчәнлеге нидән гыйбарәт булырга тиеш? Ул конкрет эш белән шөгыльләнергә тиеш, система төзү белән шөгыльләнергә тиеш. Без әлбәттә теге әйтә алабыз, телне сакларга кирәк. Аны бит инде 15 ел, 20 ел кабатлап булмый ул сүзне. Менә шул телне саклар өчен, телне дәүләт татар телен дәүләт теле итер өчен система төзергә кирәк. Менә шул үзебезнең алифбабызны сайларга, телебезне сайларга, мәктәбебезне сайларга дигән хокукыбызны кире кайтару, санкцияларны бетерү иң төп юнәлеш. Икенче юнәлеш нәрсәдән күрәм? Мәгариф системасын торгызуны милли университетыбызны булдырудан башларга. Милләтне саклау өчен тагын бер бик тә кирәкле институт бар бит инде, мөһим институт ул гаилә. Әгәр дә без татар гаиләсен сакламасак, татар гаиләсен милли гаилә итеп саклап калмасак, шулай ук безнең милләтебезнең язмышы куркыныч хәлдә булачак. Еракка карап хәрәкәт итү оешма булса гына уңышлы хәрәкәт итә алачак. Мәскәүдә бер кара кылып беткәч кенә шаба башларга түгел, алданрак хәзер булырга кирәк һәр үзгәрешләргә. Меңләгән кеше бу көннәрдә Татарстан кырларында хезмәт куя. Яңа атнага синоптиклар чагыштырмача коры көннәр 25 градуска кадәр җылы вәгъдә итә. Димәк, сөйнә эшләрсең. Бүген иртән республика киңәшмәсендә президент Рөстәм Миңнеханов көндәлек суктырылган ашлык күләмен катгый күзәтеп барырга буйырды. Бар көчне эшне дөрес оештыруга юнәлтергә. Уракны хуҗалыклар техника кытлыгы шартларында алып барырга мәҗбүр. Машина паркы искергән. Шулай да урак алдынгылары дип бүген Зәй, Нурлат, Апас, Аксубай кайбышны атарга була. Республика буенча эш барышын Нияз Рахман анализлады. Кырда техника тынмый торган чак Татарстанда 2 атнага соңарып уракка керештеләр. Вакыт авышса да уңышы сөендерерлек. Ысынны кала үсте, башка кала урожайлар күп. Султан Галиуллин уракка 30-нчы елын төшә. Бу еллар эчендә тәҗрибәле механизатор нинди генә техниканы егәрләми, башакның ничек үскәнен дә, ничек ятканын да белә. Быелга уңышның үзенчәлеге бар ди. Әкренләргә, тиз ярып булмай, тиз улса тагыла. Мада куя, дейдә Әлки районы кырларын бүген 100-дән артык комбайн гизә. Әлеге Хузангай хуҗалыгында гектарыннан 55 центнер уңыш алалар. Мондай уңышлар инде күптән булганы юк иде. Бу иң беренче чиратта һава шартлары һәм инде безнең министрлык тарафыннан куелган теге накопление удобрениялар дип әйтик инде. Бөртекле культуралар сөендерсә дә кукуруз һәм көнбагыш буенча шик барды Роберт Гадиев. Айрыша орлыкка дигән кукуруз өлгермәскә мөмкин. Сораулар илгәрер дип өметләнеп торабыз инде, менә погода шартлары шулай булу сәбәпле һава торышының әзрәк
куркынычлар бар. Әлеге бүртекләрне сугалар. Бу көннәрдә кызу эш барышында кырларда эш бары тик аша вакытында гына тукты күргәнебез, чаманда дистәләгән комбайннар җыелган, механизаторлар өчен агитбригадалар үзләренең җырларын алып килгән. Кырларда җырлап эшлиләр, комбайнчылар ашлык ташучыларның кәефләре тагында күтәренке булсынга, электән калган традицияны саклыйлар. Ашау да, җырлау да, хәл алу да барысы да бергә монда. Үзешчән артистлар һәр районда бар. Менә алар Апас районының Борнаш авылы механизаторлары каршында чыгыш ясый. Техниканы да төшкә ашка туктаганда карыйлар. Фирдәүс Зәйнуллин да вакытын юкка үткәрми. 3нче сыйныфтан әтисе белән башта комбайн ярдәмчесе булып эшли. Хәзер үз роль артында. Хәзер сыңгара калдык. Сыңап алып ташлыйбыз. Анда сәгать 8-дә хәтлек чек кашам төшә инде. Бу погода үзәйтә, чек төшсә уже барып булмый. Комбайнерларның җиңне сызганып эшләве очраклы түгел. Татарстанның иң яхшы комбайнчылары 100 мең сум акча алачак. Президент Рөстәм Миңнеханов шундый премия игълан итте. Хәзерге вакытта урып җыюда 3400 комбайн көч куя. Бүгенге көндә алдынгылар сызыгында Агросила һәм Агроинвест. Нурлат районы кырлары вертолеттан бу атнада Рөстәм Миңнеханов та карады. Президентның ялдан соң кыр эшләре белән танышуын әлеге районны башлау очраклы түгел. Алтын башаклар гектарына 62 центнер уңыш белән сөйгендерә. Бу республикада иң югары күрсәткечләрнең берсе. Уртача уңыш 50 центнер. Әле чынлап торып тотындык эшкә. 300 мең тонна ашлыкны әзерләдек. Ул 10 мәртәбә әзрәк 3 миллион безнең бу вакытта. Хәзер эш иешеп китте. Алла берсә барсы да әйбәт булар. Уңышның шулай мул булуы басуда кайбер кыенлыклар тудыра ди авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре. Төп мәсьәлә техника җитмәү. Бүген хәтта икмәк белән тулы комбайннар узак вакыт туктап торырга мәҗбүр, техника көтеп. Бәлә, мин моны иешеп бетмәнлекне дип әйтмим. Безнең төрле чаралар белән транспортны туплау мөмкинлеге бар. Шәхси хуҗалыкларда бик күп санда безнең транспорт бар. Әгәр дә чыннан да икмәк киптерүгә мохтаҗ булмаган кырлык белән керә икән, безгә басуларда бушату мәсьәләсендә бәлки карга кирәк булыр икмәкне. Күрше-күршегә булыша дигәндә кызуы чорында аз гына булышу да ярдәм итә. Әлки районында бүген шәхси машиналарны яллап эшләтәләр. Көненә 1000 тонна ашлык суктыралар. Шәхси машиналар җәлеп ителә. Бүгенге көнне 55 шәхси машина белән договорлар төзелгән. Алар кырларда эшлиләр. Бу көннәрдә элеваторларга да 2017 ел уңышы кайтуы дәвам итә. Инде барлыгы 131 меңнән артык тонна ашлык ындыр табакларында. Авыл хуҗалыгы тармагындагылар хәзер кояшлы көннәр булганда суктыруны беренче планга куя. Мул уңышны төкмәчә эчми, җыеп алу өчен. Нияз Рахман, Ишат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Җәй уртасы димәсең, тормыш кайнап тора. Безнең репортажларның үзәгенә эләкмәгән, әмма игътибарга лаек темаларын Данил Сафаров туплады. Исәнмесез. Августның 1-2 көнен илбашы Владимир Путин Тывада балыкта булды. Ышкыш йөртеп карагандагы кебек, кышлар белән ышкандагы кебек, бу чара да һәр вакыттагыча барлык матбугат чараларының игътибарын җәлеп итте. Президентка «Бриллиантовая рука» киносындагы сыман төптән кармакка балык ләктереп тормадылар. Ул үзе суга чумып, шуртан аулады. Ахыр чиктә ләктерде берсен. Путинның бу гамәлләрен гадәттәгечә хуплаучылар да, хурлаучылар да табылды. Коткару жилетын да кимәгән бит. Андый-мондый була калса, вице-президент вазыйфасы да юк бит илебездә дип борчылучылар да булды. Илбашының балыкка баруыннан гади халыкка да файда. Кибетләрнең берсендә әнә гадәти улдыкка булай дип язып куйганнар. Икра, щуки, Путина. Фотога төшәргә яратучы казанлыларга бәхет елмайды. Социаль челтәрләрдә ышкыш фонында яки аның эчендә төшкән сурәтләрне бәлки күргәнсездер. Казан аэропорты буенда, әмма территориясында түгел, бер саклаусыз 4 самолет тора. Кешеләр аларны инде сүтеп бетерә язган. Яшьләр селфи төшә. Бар да әлеге фотолардагы кебек күңелле булыр иде, әгәр дә бер факт булмаса. Бу ышкышлар монда искергәннән түгел, төрле юридик затларның үзара килешә алмавыннан тора. Монда урнашканда әлеге самолетлар ышарга сәләтле булган, хәзер инде ай-хай. Үгез үлсә ит, арба ватылса утын ди халык. Хуҗалар талашса, селфи дип дәвам итәсе генә кала. Бер баладан үскәч кем буласын килә дип сораганнар. Кыш көне агроном, җәй көне укытучы дип җавап биргән теге. Янәсе җәй көне укытучылар эшсез утыра. Утырыр сиңа. Менә Мөслим районында белем бирүчеләр агач юарга чыккан.
Районда узачак мәгариф киңәшмәсенә зур кунаклар көтеп бу. Biz o ağaçlarını juvabız, представляете? Birinci mərtəbəyə koyuram, tuzanlarını sürtsək, onlarsın bitə Allah versə. Yafraqlarını hər birisini ayırım. Tende çulpan almazını juva, bir üzünə bir ağaç. Әлеге видеоны карагач, кыш көне агроном, җәй көне укытучы булып эшләргә теләгән теге бала кире уйлагандыр. Әлбәттә, хезмәт файдалы шәйдер. Әмма мондый хезмәтме? Бу әле республика күләм чарага әзерләнү. Россия күләм булса, ничек булыр иде икән? Урам тузанын пылесослап, кырмыскаларга кәчтүм чалбар кигерәсе генә кала. Без бүген милли темага төрле яклап тукталдык, шулай да аның асылы гаилә. Монда рухи кыйммәтләрне сакласалар, йолаларны буыннан буынга күчерсәләр, телне өйрәтсәләр, әхлакны балаларга сеңдерсәләр, җәмгыятьнең нигезендә нык итеп була. Тайнва объективында зур гаилә проекты кысаларында без бүген Арча районының Урта Курса авылында яшәүче Минхаҗевларда булырбыз. Күп парлар өлкәннәрдән айрым яшәргә җай изләгәндә, алар бергә матур яшәү өчен көч куя. Алга таба Гөлнас Сайфетдинова репортажы. Әйбәт яшибез, Аллага шөкер, булай. Тавышка чыгарган юк. Хайваннар белән алар эштә без идәгене карап, әйтем, күмәкләшеп яшәп ятабыз. Алар кайтышка шул ачык изак инде без. 8-нче дистәне ваклаучы Әби бабай Минхаҗевлар гаиләсендә барысыннан олы өйләренең нуры, ярдәмче дә, киңәшче дә. Төрле буын вәкилләре булсалар да, бер уйда, бер фикердә яшиләр. Килен кайнаналы өйдә үзара мөнәсәбәтләр ихтирамга корыла. Өйләнгәнче җиргә вакытта булачак тормыш юлдашыма әйттем. Мин авылда калачакмын дип инде. Казанга укырга баргачык, шәһәр минем өчен түгел икәненә мин уже инандым. Килен килбәтле булсын, сүзе ширбәтле булсын диләр бит. 17 ел элек төп йортка килен булып килгән Гөлназ инде күптән үз кызлары кебек. Төп йорт булгач кунаклар да күп килә, барысын йөз итә ул диләр. Кайсы бер әйберләрне күрми калырга кирәк, кайсы берсен ишетмәскә һәм сабыр булырга кирәк. Балаларны да шуңа өйрәтәм. Инде үзләре 17 ел бергә тормыш тәҗрибәсе дә тупланган, алайда өлкәннәр белән киңәшләшәләр, күңелләре булсын дип. Киңәшләшәбез. Тормышны нишәтергә, булай итәргә дә, яңа уртак мин тауып, эшләп ятам мин. Аба 11-нче киткән ишендә дип, ашарга куярга кирәк. Килен кайтып җитә дип. Әби бабайның 7 оныгы бар, төп йортта 3-се кызлар, өлкәннәр тәрбиясендә үсә. Мәктәптән кайтканда әтиәнем эштә, әби белән бабай кашалай. Нәрсә пешердең дип кайтайым. Компоты да бик тәмле була инде. Нары җилесе. Үзем генә җитеш алмагач кызларны да чыгардым. Үзем янына. Әби, әниләр бик булышалар инде. Каракарлыганнарны алар җыеп бетереп куйды. Күп итеп мал тоталар, яшелчә үстерәләр, күп тырышсаң матур яшәргә була диләр. Кулларыннан килмәгән эш юк. Хезмәт сөюнең җимеше мул тормышлары. Кызларның икесе инде буй җиткән, булышчылар бәләкәй әле бакчага йөри. Кыз Җәннәткә урын әзер инде минем. Шулай диләр бит, кыз үстергән кешенең. Кызлар көтүгә дә чыга, пешән дә җыеша, әтиләренә малай булмады дип күңелсезләнергә бирмиләр. Кышларын бергә чаңгыга басалар. Кышкы кичләрдә бу өйдән гармун тавышы да агыла. Малай вакытта әти алып биргән иде 18 тәңкәле тальян гармун, советский. Алай клубларга чыгып, лауреат исемнәр алып, алай төшерепмен. Мактаулы исемнәре булмаса да, Вәдүт абый үз гармуны белән сабан туйларда әле дә көтелгән кунак. Арча районыннан Гөлнас Сайфетдинова, Әмир Зарышев, Яңа Гасыр каналы. Бүгенгә шулар, адымнар тәмам. Нәкъ бер атнадан очрашырбыз. Исән-имин булыгыз.